Озанбаш ауылындағы машина трактор паркында эш кайный, детальләрне алыштыралар, килиләр, майлыйлар. Әлхәм Абдрахманов әрмидан кайтканнан бирле механизатор булып эшли. Көн ярымлык бар инде. Запчастьләр бармы? Бар, запчастьләр бар. Хәзер инде булар беткәч комплектлар була язга басуга чыган әйберләрне. Чыгарып куеп була инде. Көннәр эшелеп китсә. Хәзерге вакытта әлеге хуҗалыкта язгы кыр эшләренә әзерлек 99% дип белгечләр. Әлеге тракторның тәгәрмәчләрен алганнар, аны майлау эшләре бара. Ә инде менә бу тракторның бары тик сцеплениясын алыштырырга кирәк һәм ул да язгы кыр эшләренә тулысынча әзер була дигән сүз. Бу хуҗалыкта 20 техника исәптә тора, 50 кеше хезмәт куя, 3000 гектардан артык чәчүлек җирләре бар. Хуҗалык җитәкчесе Айдар Сабиров 2010 елдан гаилә фермасы оештырып эшли башлый. Аннан агрофермага әверелгән. Һәрбер техниканың инде исәбе бар, һәрберсе кадерләп, ремонтлап, вакытында карап, механизаторлар тоже менә бик булган, бөтенсен карап, нитеп, кадерләп тоталар. Ремонт монда көздән үк башланган. Декабрьдә уже яңа елга инде без агрегатларны, бөтен чәчү комплексларын, ниләрен бөтенсен битереп уже эшне битереп куйган иде. Январь аенда тракторларны эшли башладык. Монысы урта курса хуҗалыгы, хәзер терлек азыгы әзерли торган техниканы ремонтлыйлар. Авыл хуҗалыгы техникасын сатып алырга республика программасы ярдәм итә. Аның нигезендә транспорт бәясенең 30% кире кайтарыла. Әлеге мөмкинлектән 500 артык хуҗалык файдаланган. Бездә 5 комбайн, акрыс комбайны, 4 акрыс комбайны һәм 1 класс туканы комбайны. Шуннан 2 пассивный комплекс Amazon, DMS, шулар һәм СЗП чәчкечләре бар инде. Язгы кыр эшләре апрель уртасында башланыр дип көтелә. Республиканың 9 районы аңа тулысынча әзер. Обновление техники в текущем году из регионального бюджета. Республика бюджетыннан 1 миллиард 700 миллион сум күләмендә акча бирелгән. Бу 2000 берәмлек техниканы яңартырга мөмкинлек бирә. Кыр эшләренең нәтиҗәлелеге һәм акчаларны янга калдыру өчен техниканы навигация белән тәэмин итәргә, ягулык чыгымын контрольдә тоту бурычын куябыз. Язгы кыр эшләренә кадәр Татарстанда 840 берәмлек техниканы ремонтлап бетерәсе бар. Арча районыннан Илдар Сафиуллин, Иршат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.